Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле хозур ТВ тамашачылары. Эфирда Имам Насырык дигән тапшыру. Сездән килеп йөргән сорауларга шушы студиябызда имамнарыбыз, остазларыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Әгәр дә әле андый сорауларыгыз калган булса, әлбәттә аларны юллый аласыз. Экраннарда адрес чыга. Иншалла, без мөхәррирләребез белән берлектә аларны алып, инде имамнарыбызга җиткерербез. Имамнарыбыз дигәннәр инде бүгенге кунагыбыз белән танышыр вакыт җиткәндер. Бүген бездә кунакта Казаныбызның шундый нурлы Казан Нуры мәчетенең имамы Наил хәзрәт Юсупов. Наил хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Раббыбыз Аллаһ инде шушы очрашуларыбызны файдалы кылса иде, һәм әлбәттә инде сорауларга җавап кайтарып, үзебезнең тамашачыларыбызга да файдалы бер тапшыру кылса иде иншалла. Амин, амин. Инде башлап җибәрсәк буладыр. Менә тамашачыларыбыздан килеп йөргән беренче сорау. 2 ел элек якын бер кешемә ачуланып үлем теләдем. Без татулаштык һәм мин инде хәзер шулай дип әйтүемә бик үкенәм. Ул вакытта теләгән яман теләк кабул булмасын өчен миңа хәзер нәрсә эшләргә кирәк? Әлбәттә инде ислам дине буенча без ашу чыкканда Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның моңа карата хадисләре бик бихисап бик нык күп. Ашу чыкканда без үзебезне әлбәттә тыеп торырга тиешбез. Моны иң беренчесе әйтеп узарга кирәк, бу сорау бирүчегә дә, безнең үзебезгә дә искә төшерү. Чөнки ашу вакытында без әллә нәрсәләр әйтеп җибәрәбез, әллә нәрсәләр эшлибез һәм шул вакытта инде үзебезне тотарга тиешбез. Сабыр булырга тиешбез. Әмәләкин шулай килеп чыкты икән, кеше шулай итеп әйтте икән, дуга кылды икән, теләк теләде икән шундый начарны, әлхәмдүлилләh, ул кабул булмаган дип әйтик, һәм инде ул адам баласы киридән Аллаһ теләгә дуга кылырга тиеш. Истигъфар кылырга тиеш, Аллаһ теләдән гафу сорарга тиеш. Чөнки безнең андый ниябез юк кешегә үлем теләргә. Ул ашу вакытында чыга ул. Әгәр дә ул ниндидер дингә начарлык китерә торган кеше түгел икән, теге ниндидер кабахат әйберләрне эшләп йөри торган кеше түгел икән, Аллаһсыздыр, динсездер кеше түгел икән, без андый теләкләрне тели алмыйбыз, дуга кыла алмыйбыз алай. Шуңа күрә монда истигъфар кылып, я Раббым, Аллаһ мине гафу ит, мин хаталандым, мин анда ачулы идем, син бит гафу итүче. Мине гафу ит, я Раббым, һәм ул кардәшкә, ул кешегә хәерле, озын, бәрәкәтле гомерләрне насип ит дип, шулай итеп дуга кылырга кирәк. Һәм иншаалла, Аллаһу субханаху ва тааля дугаларны кабул итүче, һәм инде иншаалла ул адам баласын гафу итәчәк, кем инде шушы дуганы теләкне теләгән икән, һәм инде иншаалла уңышка иншаалла ирешәчәк, һәм кыямәт көндә хәсрәткә калучылардан иншаалла булмаячак. Әмәләкин инде шул гел исебездә булырга тиеш, менә ачулы вакытта без үзебезне тыеп тотарга тиешбез. Кайбер вакытта кеше ачу вакытында ант итә. Менә ант иттем дип, мин монда инде зына тагын өстәп әйтәм, менә ант итте икән, ул да ялган ант итү белән анарысын аны яңадан ул 3 көн ураза тотып, шушы ант итүен юкка чыгарырга тиеш. Менә шушлай итеп тәүбәләр итеп, гафу исрап, һәм инде иншалла менә җавап шушындый. Менә сез әйттегез, әгәр дә ул диндә икән, теге Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтендә икән, шулай Аллаһ Тәгаләнең әле диндә булмаса дип әйтик инде, андый кешеләр дә бар бит инде, андый кешеләр дә чыга, андый чиракта ул кешеләргә дә хидаят теләп дуга кылырга, нәрсә эшләргә? Монда бар 2 як, бу бик яхшы сорау, 2 як бар. Без диндә булмаган кешегә хидаят сорыйбыз. Аллаһ теле аңа хидаят бирсен. Я Раббым, хидаят бир аңа дип. Була безнең күршебез, безгә нишләптер каршы нителгән менә, ул һәр вакыт бәйләнә, чыккан сайынанда, чүп ыргытканда, кибеткә барганда, балалар белән, хатын белән булганда, гелнидер әшәке сүзләр әйтә икән, мәсәлән, йөриләр инде монда яулыклы, сакаллы, тегеләй булай дип әйтә икән, без аңа дуга кылабыз ихлас күңелдән. Я Раббым, Аллаһ аңа хидаят бир, күңелдә йомшаклык бир. Һәм аның белән матур итеп, елмаеп, сөйләшергә тырышырга тиешбез. Әмәләкин инде мондый булган безнең Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, ул менә кайбер ниләрдә без хадисләрдән беләбез, аның шулай итүен, мин зәгыйф, мин җиткерә алмадым, менә мин шундый булганга күрә миңа шулай нителәр дип, ул үзендә хата эзли торган булган. Таифны искә төшерсәк тә. Таиф ни вакытын искә төшерсәк тә. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның монсын да әйтергә кирәк. Ул 4000-5000 кешегә ялгышмасам, ул аларны каргый.
аларга ләгънәт укый. Менә 4-5 кешегә, анда була Абу Лахаб исегездә булса, һәм калган берничә 3-4 шунда кеше аларга да. Алар аңа бик нык һөҗүм итәләр, авырлык китерәләр, динне таратмаска нитәләр һәм аның кызы Фатыйма була әле бәләкәй, аның янында төрле кабахат әйберләр эшләр аның баласы янында Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә карата һәм ул кулларын күтәреп аларга дуга кыла. Аларга инде менә шушылай итеп Аллаһның ләгънәтен тели. Әмма ләкин бу иң соңгы очракта гына. Кеше бүген шул хәтләни, менә кайбер вакытта кәефебез юк бит, менә безнең дә теге кәеф төшеп китә икән, берәр кешене күрәсең, сөйләшәсең, аралашасың, ул син белән елмаеп кына сөйләшеп китә, синең бит кәефең үзгәрә. Ул проблемаларың, ул ниндидер эшеңдәге ачуларың, алар гомумән юкка чыгалар. Һәм шулай итеп, менә без барыбер шушылай итеп Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә тиешбез, аның тормышына ул нинди булган. Анда бит шул ук мисал, менә яһуди була күршесе, ул аңа ишек алдына гел чүп ыргыта торган була. Ул чүпне алып ыргыта, аңа бер сүз дә әйтми. Чүп ыргыткан. Хоп, ала да аны ыргыта. Көннәрдән бер көнне килсә, караса, чүп юк. Нишләп чүп юк микән? Нәрсә булды микән дип, ул аны янына керә. Керсә, караса, теге ширләр үлер хәлендә ята икән, ширләп, һәм шул вакытта шул ширле күршесе аның гаҗәпләнә. Мин синең ишек алдына чүпләрне ыргытам. Син кереп минем хәлемне беләсең дип, ул менә шулай итеп гаҗәпләнә. Менә монда бөтен әйберләрне эшләп була, үзгәртеп була. Шуңа күрә инде тырышырга кирәк. Тоттың да бәрдең, тоттың да кистең, асы инде иң җиңеле. Әмма ләкин менә тырышырга кирәк. Мисал итеп әйтергә кирәк шуны. Анда менә минем исемдә юк инде нинди ул илдә булгандыр. Мөселманнарга каршы ул төрле китаплар яза торган булган, видео язмаларны чыгара торган булган. Нәрсә булды? Бу кеше ислам динен кабул итә, намазга баса. Бу бит гаҗәеп хәл, карагыз әле. Аның ние, шуңа күрә менә Аллаһы Тәгалә һидаят бирүче, Аллаһы Тәгалә ярдәм итүче, шуңа күрә без иң беренчесе менә изгелек эшләбез, дуга кылабыз, хәерлесен Аллаһның рәхмәтендә бул дип, шулай итеп инде дуга кылабыз. Тырышабыз. Бу очракта теге татарларда таш атканга аш белән ат дип әйтүчеләр туры килеп кенә тора инде. Хәзрәт, инде икенче сорау. Мин бер кыз белән инде 2 ел бергә яшим. Һәм моны минем әти-әнием генә белә. Кызныкылар юк. Хәзер бу кызның әти-әнисе аны башка кешегә кияүгә чыгарга мәҗбүр итәләр һәм әтисе бу кешеләргә үз ризалыгын да биргән. Мин моны булдырмас өчен нәрсә эшли алуымны беләсем килә. Яки инде бу очракта мин сорау бирәм инде булдырмас алу өчен түгел, гомумән теге менә мондый ситуациягә эләкмәс өчен нәрсә эшләргә кирәк. Бу сорау бик нык авыр сорау. Һәм бу көндән бер бәласе булып тора дип минемчә. Бу бик нык актуаль сорау. Бүген бик нык күп кешеләр мәчеткә дә киләләр мондый сораулар белән. Беренчедән инде белмәү сәбәпле, беренчедән әйтергә кирәк шуны, һәрбер адам баласы ялгышучан. Аның бар хатасы, ул ялгыша. Олы кешеләр дә ялгышалар, яшьләр дә менә шулай итеп ялгышалар. Монда инде беренчедән бу сорауны бирүче кеше үзе дә беләдер, аның олуг гынах икәнен. Беренчедән бу зина. Алар бергә яшәгәчтән никахсыз, бу әлбәттә зина, моның өчен языла, олуг гынах һәм инде истигъфар, тәүбә кылырга кирәк. Нәрсә эшләргә була хәзер дигәчтен, менә тәүбә һәм истигъфар кылырга һәм кызның әтисе, әнисе белән сөйләшергә. Әлбәттә, бу җиңел бик булмас, бу бик нык авыр, әмма ләкин инде әти-әнисенә килеп сөйләшергә кирәк барысында. Беренчедән, әлбәттә, кыз үзе әйтергә тиеш. Әти-әни менә шушлай булды дип, менә шундый бар бер егет, мин аның белән менә нитәм бит дип, шушлай итеп хаталандым инде әз генә дип әйтергә тиешләр. Әти-әни монысын да әйтергә кирәк, менә баласына нәрсәсе кызык ул, менә карап торасың бит, дөньяда яшәйбез сезнең белән, һәрберебез икенче кешеләрне дә күрәбез. Әти-әни шуны бала аңларга тиеш, баласына карата бер начарлык та теләми. Хәтта әти кеше үзе эчсә дә, үзе тартса да, ул баласына әйтә. Мин синдә күрсәм, кара аны дип әйтә. Әнисе дә шулай ук. Алай киенеп йөрмәсә дә, но кызында ул матур итеп киендерә аны. Озын киемнәр киендертә, озынрак киемнәрне киендертә. Кызым, алай нитмә дип, ул аны да шулай итеп өйрәтә. Шуңа күрә монда шушы кыз һәм егет әти-әнисе белән шушы кызның сөйләшергә тиешләр, аралашырга тиешләр. Һәм инде иншаалла, монда инде соңгы сүз ул кызның әтисеннән булырга тиеш.
Чөнки әти-әнинең фатихасы бик нык зур рольны уйный. Шуңа күрә сорарга тиешләр инде аның ризалыгын менә шулай килеп чыкты дип, безне гафу итегез дип, һәм инде монда менә шу кызның әти-әнисеннән тора. Кызның әти-әнисе әйтә икән, юк дип, димәк юк. Чөнки кызны кияүгә бирүчесе әтисе һәм әнисе. Егетнең әти-әнисе андый рольны әле уйнамый. Әйе дип әйтәләр икән, әти-әнисе, ярар кызым, алай булган икән, никахны укытабыз да, менә шу егет белән, һәм инде никахны укытып, гаилә корып җибәрәләр. Егет белән кыз моңа иң әһәмиятлесе риза булырга тиешләр. Мин моңа китерәм бер шундый кыссаны, кызганычка каршы исемдә юк, ул нинди хадистә риваять ителә икәне. Әмма ләкин пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның янына менә әтинең фатихасы дип әйтүеннән килә бер кеше һәм әйтә: Минем ди өйләнгәнмен ди, минем бар ди 2 балам. Минем әни ди каршы иде ди безнең никахка. Бу егетнең әнисе әле каршы иде. Шуңа карамастан мин аңа өйләндем барыбер ди инде. Әни әйтте каршы дип ди. Безнең бар 2 балабыз, я Расулалла, мин яшем бик яхшы, бик рәхәт дип әйтә. Һәм шул вакытта син менә әйтәсең ди, я Расулалла, что без әти-әнине тыңларга тиешбез. Менә мин тыңламыйча, шул барыбер кызга чыктым, менә безнең балаларым өйләндем, безнең балаларыбыз бар дип. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: әниеңнең әйткәнен үтәгән булсаң, син җәннәткә керер идең, әти-әниләрнең капкасы ишегеннән туп-туры. Шуңа күрә бар шундый кешеләр, кемнәр әти-әнинең менә әйткәнен һәр вакыт үтиләр. Алар җәннәтнең менә шул ишегеннән керәчәкләр. Татарлардан нишләптер бездә, Ленар, кызганычка каршы ул югалды, һәм менә бар таджикларда, үзбәкләрдә. Мин күреп шуларга сокланам һәм гаҗәпләнәм. Әтисе күчеп килә Үзбекстаннан, монда ул йорт салган, үзенә, хатынына һәм шул 3 баласына дип. Әтисе кереп әйтә: "Улым, миңа синең йортың ошый, без әниең белән монда яшәячәкбез ди. Син үзеңә яңа йортны сал" дип. И күчеп китә шулай. Бу менә үзбәктә, таджикларда бар. Шуңа күрә бездә, татарларда да шундый булсын иде, без әти-әнидән фатиха алырга тиешбез. Һәм Ленар, менә сезнең соравыгызга шулай ук нәрсә эшләргә дигәндә, безгә берәр кыз ошады икән, шаттык институтта, дигәндә мәдрәсәдә, без ничектер табырга тиешбез аның әтисен, әнисен. Мөрәҗәгать итәргә, аның валисенә дип әйтик шулай. Я абыйсына һәм инде элемтәгә чыгарга, менә сезнең кызыгыз ошады миңа дип, һәм анарысын алар рөхсәт биргәчтән инде китә аралашу. Анарысын китә аралашу. Әмма ләкин инде менә булай, бу бик нык харам. Монда бер ни бар әле, менә без бит яшь чакта, яшь булганда аны бик аңламыйбыз. Менә кайчан инде үсәсең, үзеңнең бар кызыңдыр, улыңдыр, менә кызым бит шулай эшләсә, теге дин ягыннан да түгел, кызың менә синең белән шулай эшләсә, ул бит була бик нык авыр. Малайың шулай эшләсә. Шуңа күрә инде әти-әниләр белән гел дус һәм тату булырга тиешбез. Монда менә шул тәүбә һәм истигъфар итеп, дуга кылып, Аллаһы теләдән сорап, я Раббым, Аллаһ җиңеләйт, без тәүбә итәбез, гафу итәбез. Менә кызның әтисе рөхсәт итсен иде дип, дуга кылсыннар, һәм инде барып әти-әнисе белән сөйләшсеннәр. Ислам динендә никахтан тыш туган балаларга мөнәсәбәт нинди? Гомумән беренче сорау инде. Һәм шуның дәвамы, кан кардәш әтиләре, ягъни аларның әтиләре, алар турында кайгыртырга бурычлымы? Ислам дине буенча, әйе, кайгыртырга бурычлы. Ул аларга тәрбия бирергә тиеш, материаль яктан карарга тиеш. Менә кардәшләрдә кайбер вакытта иратлардан инде ишетергә туры килә. Ярдәм итми, булсын ул акчалата, аның бер тәрбияни дә әти буларак, ул балага карата берничек тә керми. Кыямәт көндә ул җавап кайтарачак аның өчен. Чөнки бу ул сәбәпче булган. Ул аның сәбәп белән шушы бала дөньяга килгән. Шуңа күрә инде ул тәрбия дә бирергә тиеш. Ул аны материаль яктан да карарга тиеш. Һәм инде моңа карата аның менә шушы әнисе каршы булмаска тиеш. Ул да каршы булмаска тиеш. Һәм инде кыямәт көнендә инде тәүбә итәргә кирәк, Аллаһтан гафу сорарга кирәк. Һәм иншалла кыямәт көнендә ул шушы эшләгән әҗер-савапларын күрергә тиеш. Ул аның баласы. Ул аның өчен җаваплы. Шуңа күрә безнең менә бар шундый кешеләр әҗәткә дә мәсәлән алалар икән, мин хәзер мусульман, мин аналган мусульманлыкка хәтле дип әйтә. Мин әҗәтне кайтармам ди. Мәчеткә килеп җитәләр.
Ул алган иде шундай әйберне, әҗәт ни дип. Тегесе әйтә, бу җаһилият вакытында иде ди, ислам диненә хәтле. Ул ни, мин аңа кайтармыйм, анда әле зур сумма. Мен әйтәм, ничек инде, кайтарасың, кайтарырга тиешсең. Беренчедән мен әйтәм, бу синең бурычың, икенчедән мен әйтәм, ислам ягыннан дәгъват йөзеннән дә ул бик матур, бик гүзәл була. Син мен әйтәм, аны эшләргә тиешсең. Дип мен әйтәм, алайса ул сиңа ачулы була һәм мазлум булган ни була. Кеше була, сиңа карата ачулы була. Шуңа күрә инде ул ират балаларын карарга тиеш. Уман финансларга караганда инде безнең теге диндәме, диндә түгелме, әгәр дә син акча аласың икән кире кайтарасың һәм шулай теге акча биреп тора аласың. Бу шарттан теге мөселманнан гына ишеткәнме бит инде күршесе мәсәлән диндә булмаса, аннан әҗәткә алып торалар. Ләкин инде кайтару бу шартта тиешле булып тора. Ансы инде әле алдагы бәлки сорауларда тагын бер карап китербез. Мөселман гаиләләре бер-берсенә кунакка йөреше алалармы? Никахлашканнан соң ике пар бергә ашап сөйләшеп утыра аламы? Мәсәлән, монда сорау, теге азрак кына хатын-кызлар һәм иратларның бергә чуалышы турында сүз бара. Мәсәлән, да бер гаилә барлыкка килде, бер гаилә барлыкка килде, һәм алар менә кунакка йөрише аламы һәм аның тәртибе нинди? Булар инде дуслар, дуслашып, бәйрәмнәргәдер, ниләргәдер шунда чәй эчәргә, кич белән сөйләшергә, аралашырга дигәндә. Монда инде әйтергә кирәк бер әйберне, без аны сездә монда хузурда һәр вакыт тапшыруларыбызда да әйтәбез, аны ислам диненә кеше кергәч тә ул әкрен генә бара. Теге бик тиз итеп булмый аны. Тиз булгач та ул кешегә бик нык авыр була. Әкрен генә адәм баласы эшләргә тиеш. Менә намазга басканда да без бит шул бөтен әйберне дә яттан белеп намазга басып, уразалы тотып теге нитеп юк алай түгел. Әкрен генә мәдрәсәләр, институтлар да дини алар әкрен һәр бер курста яңа әйберләрне өйрәтәләр һәм кешеләргә, мөселманнарга менә шулай итеп җиткерәләр. Без дә шулай ук әкрен әйтергә тиешбез. Аның тәртибе шундый электән менә ничек булган? Безнең әби-бабайларыбызның, әлхәмдүлилләh, аларны күреп, алардан да гыйбрәт ала алабыз. Аларның менә нәкъ шулай булганда инде. Ул ислам динчә, ислам дине буенча ират белән хатын-кыз аерым утырырга тиешләр. Менә мусульман ниләрендә, гаиләләрендә без менә иратлар, егетләр, иратлар, кардәшләр бер бүлмәдә утырабыз, хатын-кызлар утыралар икенче бүлмәдә. Килә ире белән, килә хатыны белән һәм сөйләшәләр һәм аралашалар. Иратлар сөйләшәләр, иратлар мәсьәләләре турында, белмим анда, эше турында, дине турында, хатын-кызлар да үзләренчә анда кием турында сөйләшәләрдер, дин турында шулай ук сөйләшәләрдер, читрикле сораулары бардыр. Һәм шулай итеп аралашалар, һәм шулай итеп күңел ачалар. Керәләр бәлки мөмкин бер ишектән, чәй эчеп утыралар иратлар шул бүлмәдә һәм хатын-кызлар да шулай ук. Әлбәттә инде менә без Коръән мәҗлесләренә дә карасак, ул да бит никахтыр, нидер. Кешеләрнең квартирлары бәләкәй булу сәбәпле без анда башта иратлар утыралар, теге хәзрәт янына, ни янына Коръән укылганда, хатын-кызлар әз генә ераккарак утыралар. Без менә шулай итеп инде юлын табып, шулай итеп эшлибез һәм шулай эшләргә тырышабыз инде. Әгәр дә инде зуррак менә күрергә туры килә, квартирларда, йортларда икенче өстәлне куялар, анда хатын-кызлар гына утыра. Монда иратлар я бүлмәдә, ике бүлмәдә хәерлерәк һәм дөресрәк аерым булу. Нигә дигәндә, шайтан йокламый, ул һәр вакыт эшли. Без әйтергә мөмкинбез. Миңа инде 50-40 яшь, кая инде миндә анда уйлар дип. Юк, шайтан бик каты итеп эшли. Шуңа күрә ирегезгә икенче хатын-кызларны күрсәтмәгез, кыз кардәшләрегезне анда. Шулай ук кардәшләрдә үзегезнең дустыгызны күрсәтмәгез хатыныгызга. Ник кирәк ул? Аны күрсәтергә кирәк түгел. Һәм инде менә шулай итеп бүгенге көндә бит гаиләле ниләргә дә менә беренче сорауларда бик кызык булды бит. Бу бит гаилә мәсьәләсе, ул гел актуаль. Гаиләле кешеләр ниләргә дә, ирле хатынлыга да бүгенге көндә кысылалар. Менә киләләр безгә мәчеткә хәтта сорау бирәләр. Безнең дә иребез белән ди бар инде 2 бала, әмма ләкин безнең гаиләгә ди бер хатын кысыла ди. Якын кеше без ди. Һәм ул әйтә ди, менә кем җиңә, ир шул кешенеке була да инде дип әйтә ди. Карагыз ничек эшли менә, шулай итеп кирип китә. Шуңа күрә иратның да, хатын-кызның да башында нәрсә икәнен белмибез. Шайтанны йоклап ятмый дип без әйттек. Менә шуңа күрә аерым утыру бу иң хәерлесе һәм иң кирәклесе. Менә бездә Казанда кафеларга кергәндә күрергә туры килә. Зур кафеларда бу өстәлдә утыралар.
ике егет мәсәлән, икенче стелдә утыралар ике кыз. Алар ирле хатынлы. Килгәннәр һәм шулай итеп аерым утырганнар, сөйләшеп утыралар үзләренең кирәк яраклары турында. Шуңа күрә бу ин хәерлесе һәм Аллаһы Тәгалә ул гаиләгә дә, ул нигә дә иншаалла бәрәкәт бирәчәк. Моны тиз кисеп бетереп булмас. Менә кайберсенә бит бик нык авыр аны кабул итер. Ничек инде без гомер буе шушлай итеп яшәдек. Шуңа күрә менә монда бар бер кагыйдә: әкрен генә. Әкрен генә шушыларны эшләргә. Біз мусульманнар үз өстебездә һәр вакыт эшлибез. Һәм менә диндә, ислам динен нәрсәнегедер белдек икән, без аны әкрен генә кулланырга тырышабыз һәм гаиләбезгә, балаларыбызга кертергә, җиткерергә тырышабыз. Хәерлесе әлбәттә аерым утыру. Инде әйттегез, менә кыскарак шундый кичерәк булган фатирларда башта иратлар утыраннан хатын-кызлар дип, инде бу чиракта бер теге лайфхак дип әйтик инде, гадәттә кыска шундый кичкенә урыннар булса инде ират инде хатыныма килгән иратны утырталар да, аннан соң аның хатыны утырып, аннан соң инде калган хатын-кызлар китә. Бу чиракта җиңелрәк инде теге ират белән хатын-кызлар кушылу ниендә дә теге якынрак, мәсәлән, соң ират, аннан соң аның хатыны, аннан соң башка хатын-кызлар китә. Инде бу бер теге лайфхак дип әйтик, кичерәк булган илләрдә. Чынлап хәләл мәҗлесләрне без аны шулай оештырабыз, шулай үткәрәбез. Хәзрәт, инде алдагы сорау: мөселман хатын-кызы зиратка керә аламы? Алса, аның шартлары ниндирәк? Бездә Абу Ханифа мазхабы буенча хатын-кызга зиратка керергә ярый. Рөхсәт ителә. Мазхабыбыз буенча мәрхүм кешене күмгәндә, җирләгәндә хатын-кызларны без кертмибез. Аларны кертмибез, алар я кыйма аша карап кына торалар, зиратка гомумән кермичә, чөнки хатын-кыз эмоциональ һәм башкалары. Монда иратлар гына. Аннары соң хатын-кыз керергә мөмкин җирләгәчтен, күмгәчтен, ташын куйгачтан, шулай итеп керә, дуга кылганда мәсәлән, алары рөхсәт ителә. Нигә, каян килеп чыккан хатын-кызларга керергә ярамый дигән әйбер. Анда бар бер хадис. Әмма ләкин менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бит 23 ел буена ислам динен безгә җиткерде. Һәм бар анда мәсәлән Коръәндә дә хәтта бер аят иңде, аннары соң икенче аят иңде һәм теге аят кире кагыла. Кире кагыла. Хадисләрдә дә нәкъ шулай ук. Шуңа күрә беренче Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, иң беренче хадисе ул тыйган хатын-кызларның зиратка гомумән баруларын. Аннары соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадис шәрифендә инде әйтә, рөхсәт ителде дип хатын-кызларга зиратка керергә. Моңа дәлил нинди? Гайша анабыз радиллаһу анха керә торган булган зиратка. Дуга кыла торган булган анда кирип. Аннары соң бар шулай ук дәлил, монсы тагында мәшһүррак, аны күп кешеләр беләләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям зиратта барганда, ул күрә бер хатын-кызны елап торганын. Ул аңа әйтми, нәрсә эшләп монда торасың, зираттан чыгып кит дип, гомумән андай берне әйтми. Ул аңа әйтә, сабыр бул дип әйтә шушы хатын-кызга. Һәм инде ул хатын-кыз белмичә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга менә яраткан кешенең туганың үлсен иде әле дип аңа шундый сүзләрне әйтә. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез аны куып чыгармый. Ул аңа әйтә, сабыр бул дип. Шуңа күрә менә шушы ике хадистән без әйтә алабыз. Шуңа күрә хатын-кызларга керергә ярый дип, аның шартлары нидән микән дигәндә, монда әлбәттә хатын-кыз булырга тиеш чиста. Әлхәмдүлилләh, безнең менә зиратларда, Аллаһка шөкер, зират караучыларыбыз кайбер зиратларда менә шушлай итеп килгәчтен дә мәйтне затырга, анда куялар менә шушындай баннерларны, анда язылган нәрсә ярый, нәрсә ярамый, кемгә ярый, кемгә ярамый дип. Шуңа күрә инде хатын-кыз булырга тиеш чиста, хайыздан, нифастан, һәм инде ул аның гаурәтләре капланган булырга тиеш. Гаурәт дигән әйбер бик нык кызык. Нәрсә ул гаурәт дигәндә, хатын-кызның ашык булырга тиеш бите һәм куллары менә шушы җирдән. Калган җирләре ябык. Шортиктан анда кертмибез менә хаҗи көннәрендә. Анда кертмибез күкрәкләр, муеннар ашык икән. Шуңа күрә зират ул андый җир түгел, һәм инде анда киенеп, менә чистарынып, яисә шунда килгәчтен киенеп шушлай итеп зиратка ни булырга тиеш, инде ихтирам булырга тиеш, һәм инде менә шу чиста, тәһарәтле булу кирәкле.
хатын-кызның. Минемчә безнең имамнарыбыз сүзләре бер индәге гаврат хуплау буенча үрнәк булып торалардыр. Монда мәсәлән, аяк та күренми, кулларда гына йөз һәм кулына күренә, машалла. Теге кайбер хатын-кызлар әйтә бит әле, ничек инде бөтен җинне каплап бетереп була дип. Менә бит машалла була, без бит беребез дә теге иратлар мөселманнар да чишенеп йөрми бит. Теге киресенчә бөтен җирне каплап йөрү ул күркәм гадәт кенә булып торадыр. Яхшы букча, ягъни рюкзак алдым. Әйбәт шыдам, ләкин бренд логотипында хош төшкән. Миңа бу рюкзакны кулланырга ярыймы? Монысы да бик кызыклы. Монда ничек әйтергә бар, алдыңда кистең, шундый кешеләр теге ярамый дип. Беренчедән әйтергә кирәк, ярамый. Ул менә нак шундый икән, шуңа ошаган икән, ул нак шундый икән, бу ислам дине буенча ярамый. Нәрсә эшләргә микән дигәндә, алып куеп булса, аны алып куярга. Алып куеп булмый икән, аны кисеп, анда кырыйларын кисеп, икенче материалны анда ябыштырып куярга. Әгәр дә ул ошаган икән. Нигә дигәндә, чөнки инде без андый әйберләрне йөртмибез, андый беләс киемнәрен дә кимибез. Ул була шундый теге хәзер футболкаларда менә бар яшьләрдә урамда йөргәндә, без менә мәсәлән Казаннарда да күрәбез, паркларда да ниткән, үзе татар малае, аптырыйсың, нишләп андый футболка кидең, анда артыңа син нитешкән бит дип гаҗәпләндерә. Әмма ләкин без аны алып куярга тиешбез. Бар монда җавап шушындый, әмма ләкин тагын берсен әйтәсе килә, әгәр дә ул ошамаган икән аңа, гомумән, бар шундый кешеләр бөтен җирдә шуны эзлиләр. Хәзрәт, намазлыкта күзләр бар. Бу намазлык ярамый. Нинди күз? Каян син ул күзне күрдең? Берсе озак карап торсаң күренә ул дип теге. Бар битте, менә битте янда мәсәлән. Яисә тагын ниндидер анда знак куелган менә дип әйтә, ул нидер тамган да бар менә дип. Машиналарны бит инде шулай нитәләр. Анда менә бер машина, ул әйтә мусульманнарга ул машина ярамый ди. Мен әйтәм, бу әле 2009-мы, 10-нчы елдамы мин аны бөтенләй кирип китеп, шуны карый башлаган идем. Нишләп ярамый бу мусульманнарга дип инде. Моның үзеннән дә сорыйм. Бу әйтә, юк, монда менә шундый нитешкән дип инде бу әйтә. Кирип карадым, анда кем шул машинаны уйлап чыгарган, ул аны бабочка дип төшереп куйган икән. Асылында ул бабочка икән. Шушы логотипы менә шушы машинаның инде ул күбәләк. Ул күбәләк. Ул хачка шамаганда ул аңа. Әмма ләкин инде бу менә үзенең фантазиясе белән, күзе белән ниткән. Шуңа күрә ислам дине безгә авырлык өчен китерелмәгән, җиңеллек өчен. Әгәр дә ул шамаган икән, ул әйбергә торсын, әгәр дә шаган икән, без инде аны алып куябыз. Җавап шундый. Инде алдагы сорауга күчсәк буладыр. Исламда җәнлек, җанварлар сурәте төшкән кием кияргә ярамый дигән сүз ишеткәнем бар. Бу дөресме? Ислам дине буенча, безгә ярамый кеше сурәтләре төшкән икән, хайвандыр алында мәсәлән, ул киемнәрне кияргә ярамый. Намаз укыганда ул булсын мәсәлән. Бездә хәтта менә йортларыбызда, квартираларыбызда, менә кайда без сезнең белән йоклыйбыз, анда да менә шундый күзледер, хайвандыр, ниләрдер картиналарның, сурәтләрнең булмавы бик гаибәт. Нигә дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, андый йортларга фәрештәләр кермәс диде. Шуңа күрә без беренчедән шул киемне алганда әйтергә кирәк шуны, без карыйк. Сурәтләре булмасын. Футболкамы, ул күлмәкме, ул спортивный киемме, ул анда булмасын, ул исә бар икән ниндидер берәр нинди бренд, шулай ук логотип куелган икән, ул нәрсәне аңлата, ансын да бит белергә кирәк. Хәзер әллә нинди секталар, әллә нәрсәсе генә юк бүгенге көндә. Шуңа күрә менә шуларны карап, без чиста матур киемнәрне алабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бит әйткән үзенең бер хадис шәрифендә, мөмин мусульман кешесе ул бал корты кебек ди. Һәм гел яхшыны гына ала, һәм яхшыны гына күрә. Шуңа күрә иң хәерлесе менә ислам дине буенча хадисләргә дә караганда ул әлбәттә күзсез, шушы сурәтсез, кеше сурәтсез, хайван сурәтсез, бөҗәкләрсездер булган сурәтсез менә шундый киемнәрне алу. Сез менә әйтеп киттегез, киемнәр түгел, гомумән картиналар булмау. Инде хәзер бит фото сурәтләрендә ясап куярга яраталар. Мәсәлән, бу минем әбием, бу минем әтием дип анда биналар шул йоклый торган якка булсын, яки анда зал якларында булсын. Гомумән менә беренче тапкыр ишеткәндә шул теге
инде эт һәм сүрәт булган йортка фәрештәләр керми дигән хәдисне ишеткәч, инде теге әле авылда яшәгән вакытта аптырап куям, ничек инде эт теге өйдә яши ала икән дип инде Казанга килгәннән соң инде 10 кешенең берсендә эт белән чыга, теге каян дип подъезддан чыгып әйтәм, бу бит инде өеннән чыга, фатирыннан чыга дип. Чыннан да бар икән дип уйлап куйдым. Шул вакытта бер 10 ел элек әле дә шул тенденция дәвам итә, әле дә өйдә теге бу бит минем дустым, мин ялгызым гына яшим, менә бу минем теге җан дустым, бу минем дустым дип өйдә эт тә тоталар. Менә андый кешеләргә нинди киңәш? Этне әлбәттә куып чыгарып булмый. Ул хайван Аллаһ Тәгаләнең мәхлугы дип без аны әйтик. Әмма ләкин менә ул сизелә, менә сез дә әйттегез бит, ул йортка менә фәрештә керми дип без әйттек. Шушы кемнәрдә этләр бар, ул этләрне берәр кая куярга кирәк. Ул йортта чыннан да менә миннән ерак түгел генә яшиләр, аларда бар 4 эт. Ул иртән чыгара, иртән обед вакытында, кич белән чыгара, алар белән менә шулай итеп паркта йөрергә. Иләрендә бәрәкәт юк, гомумән, анда бәрәкәт юк. Һәм инде ул сизелә. Аларның үзләреннән дә, аларда бик нык күп тавышлар да чыга ул гаиләдә. Балалары да аларны тыңламый, тагы нәрсәдер була. Шуңа күрә инде ул этләрне я менә берәр нинди приютларга бирергә. Әгәр дә бар икән, аны урамда тотарга ярый. Әйтик, мәсәлән, менә бер танышыбыз, аларның этләре бар иде. Ул үзе эт тә кыйммәтле була әле ул. Кыйммәтле ул бик каты. Квартирада тоттылар алар аны. Әмма ләкин шуны белгәчтен дә ул үзе дә әйтә, без аны илтеп куйдык ди дачага. Ул анда без аңа яхшы зур будка ясадык ди. Ул сакчы кебек ди. Без анда, ягъни барабыз инде 2 көнгә бердер инде, я тагы ничектер инде. Ул шунда ди. Ул анда булу сәбәпле, без ди көнгә бер тапкыр барып киләбез анда ди. Аны ашатабыз ди. Шунда бакчаларыбызны карыйбыз. Җәен дә, кышын да ди. Ул эт шунда ди. Менә шулай итеп, матур итеп аларында, матур итеп будка ясаганнар. Менә чыгу юлы шул. Ягъни этнең төп вазифасы сакчы бит инде бер караганда, яклаучы һәм шуны башкара да. Мәсәлән, туганнарына кайтып бирергә ярыйдыр бит инде авылга, мәсәлән, сез менә авылда торасыз, мәгез әле сезгә безнең этне дип анда. Эт кирәкмиме дип. Менә пудель эте бар бит. Пудель шундай матур эт ул квартирада гына итә торган. Танышларның ул этләре үлде инде аларның. Алар шулай итеп аны өйдән тышка чыгардылар. Ул тышта үсте. Алар тышта уканы шулай юдылар, юмадылар түгел, ашатмадылар түгел, ашаттылар. Ул аларның шулай, алар үзләренең йортлары белән торалар. Өйгә бүтән алар аны ул этне кертмәделәр. Аны кертмәделәр. Чөнки нигә дигәндә, мин үземә телим яхшыны гына, менә хәерлесен генә, без менә бал кырты кебек. Шуңа күрә яхшыны гына үзебезгә телибез, яхшыны гына алабыз, яхшыны гына нитәбез, хәерлесен генә нитәбез. Шуңа күрә инде, әлбәттә инде ул этне анда ничектер ач тотарга ярамый. Ул бит җаваплылык та, аның ансы да бар. Ул аны ашатмыйча, ул этне җәһәннәмгә эләгергә мөмкин. Аңа да хәдисләр бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең. Шуңа күрә инде өйдә менә песи тота алабыз. Теге Төркиягә барсаң, анда менә мәчеттә дә, күп кешеләр йортларында да песиләр тоталар. Шуңа күрә ансы ни инде менә. Этне тотарга ярый. Әйтеп үттек, сакчы. Менә Казанда күрергә туры килә, ул сукыр кешеләрне йөртә торган эт. Ул менә эт үзе бик кызык хайван ул. Акыллы дип әйтсәң инде, инстинкт аның нителгән, бик нык Аллаһ Тәгалә тарафыннан алга кителгән, көчле, бик көчле. Анарасын көтүче була эт. Бу рөхсәт ителгән нәрдән инде. Менә аучы була эт. Теге охотага барганда, куянгадыр, нигәдер. Менә шушы 4 ни белән генә этне тотарга рөхсәт ителә. Бүгенге көндә анда кеше квартирада менә шул этне тота. Анда, белмим, анда аны ни күк карыйлар анда, тырнакларын аның буйлар. Шит илләрдә өйләндерәләр, кияүгә чыгаралар. Бер философның бар бер матур сүзе, ул әйтә, кайчан кеше ди, игътибар итә башлый ди, бик нык күп итеп хайваннарга ди, ул кешеләргә игътибар итми ди. Һәм ул философ яза, менә бу инде хәзерге вакыттың философы, ул әйтә, менә аның баласы юк ди, эте бар ди. Баласын этен караган кебек, баласын ул карамый ди. Эткә исемне дә сайлаганда менә әллә нинди узак итеп исем сайлар. Кызына, малайына әллә нинди исем сайлаган. Менә бүген гаилә турында без сөйләдек тә, менә бик актуаль мәсьәлә ул. Әллә нинди исемнәрен дә кушалар. Әллә каян алганнар ул исемне? Ул исем әллә нәрсәгә аңлата.
Әле үзенең аның исеме Илдардыр, Рамилдер, ул аның ние белән дә туры килми, фамилиясе белән дә. Әтисенең исеме белән дә. Шуңа күрә инде без менә моңардан сакланырга тиешбез. Һәм инде без һәрберебез телибез. Аллаһ Тәгалә безгә бәрәкәт бирсен. Что бездә булды бәрәкәт. Байлык бүген бар. Байлык бар, бөтен әйбер бар. Бәрәкәт әллә кай югалып бара. Менә шушы гаилә эчендә булсын ул, ризыкларыбыз булсын ул, вакыт булсын ул. Галимнәр мәсәлән әйтәр 6 сәгатьтә безгә 6 сәгать җитми бара, безгә менә дөньяда яшәргә дип көн сайын дип әйтәләр менә. Бәрәкәт булсын өчен без менә шуларны үтәргә тиешбез. Мин үземә телим бәрәкәт. Шуңа күрә мин ул фотографияларны да алып куям. Альбомга әтине яратам, сүз дә юк. Аны ачып, карап, искә алу. Булсын ул компьютерда, булсын менә шушлай итеп без альбомга куябыз, һәм полкага аны алып куябыз. Анарысын аны күңелебез нитеп киткәндә, искә төшкәндә без ачабыз да, әз генә карап торабыз һәм анарысын янәдән инде алып куябыз. Инде ни кызганыч, безнең менә вакытыбыз чыгып килә, шуңа күрә шушы урында тукталып, инде сезнең белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Хәзрәт, бүген монда килгәнегез өчен, аңлатканыгыз өчен, тәфсилле җаваплар өчен сезгә зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын, сәлам булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Иман Насыйри дигән тапшыру иде. Исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Казаныбызның Нурлы мәчете, Казан Нуры мәчетенең имамы Наил хәзрәт Юсупов иде. Инде без аңа да, сезгә дә Раббыбызның рәхмәтен, сәламын теләп калабыз һәм әлбәттә сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.